Районыбызның барлык буын укытучылары бер мәйданга җыелып күрешкән, бик сирәк була торган вакыйгага тиң булды бу көн. Тантана ветеран укытучылар парады белән башланып китте. Гомерен мәгарифкә багышлаган һәр ветеран исемләп телгә алынды. Менә шушы матур, табигатьнең гаҗәеп матур мәле, әбиләр чуагы, ул төсләрнең байлыгы, җителеге, күзләрне камаштыра. Менә шушы матур бәйрәм көнендә сезне монда күрүгә чын күңелдән, ихластан шатмын. Мөслим районының иң өлкән мөгаллиме, 32 ел Мәтрәй мәктәбендә директор булып эшләп, лаеклы ялга чыккан, бүген инде 92 яшын тутыручы Мирзанур Галимовка бәйрәм истәлеге итеп түбәтәй тапшырылды. Мондый очрашу әле районыбызда булганы юк иде. Bütün тәрбия эшендә эшләүчеләр бергә җыелып, фикеребезне уртаклаштык. Рәхмәт аларга, оештыручыларга. Традиция буенча сәхнәдә 30-35-40 ел педагогик стажга ия булган мөгаллимнәр хөрмәтләнде. Быелгы бәйрәмдә Татарстан мәктәпләренең атказанган укытучылары да сәхнәгә чакырылды. Маряк һәм Фирая Юсуповлар истәлекләре белән бүлеште, хатирәләрне яңартты. Яшь укытучылар, әйтәсе сүзем шул, баланы шәхес итеп карагыз. Сезгә кемдер үзенең газиз булган баласын тапшыра икән, ул билем ягыннан артта каламы, алга китәме? Һәр уңыш артында зур хезмәт тора. Мөгаллимнәребезнең алга карап эш итә белүе дә аларның хезмәтен нәтиҗәле итә. Бәйрәмдә бер төркем укытучы тәрбиячегә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактаулы остаз күкрәк билгесе, тармак бүләкләре, район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Узган уку елында һөнәри бәйгеләрдә җиңү яулаган һәм лауреат исеменә лаек булган укытучылар да бүләкләнде. Иң беренче чиратта мин коллегаларыма, остазларыбызны укытучылар көне белән, үзебезнең профессиональ бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Һәм һәр вакыт укытучы профессиясына тугры калуларын теләп калам. Һәм уңышлар юлдаш булсын һәммәсенә дә. Укытучы һөнәре бик мактаулы һөнәр. Мин үзем дә 34 ел буе балалар укытып, пенсиягә киттем. Укытучыларга сабырлык, әтиәниләре белән, укытучылар белән бергә матур итеп эшләүләрен, аларга һәр вакытта эшләрендә уңышлар телим. Тату сыйныф серләре республика бәйгесе җиңүчеләре Мөслим гимназиясының 7нче сыйныф укучылары чыгышыннан соң укытучылар гимны яңгырады. Гүзәл Галиева, махсус чакырылу кунаклар, Рөстәм Закиров һәм аның гаиләсе мөгаллимнәргә моңлы көйләр, дәртле җырлар бүләк итте. Буыннар очрашуы ямьле ык буенда кайнар шәйле табын артында дәвам итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.